Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, bugün сөйләшеп китәсе сүзебез иншаллах галимнәр һәм галимнәрнең мәҗлесе турында булыр. Ягъни гыйлем мәҗлесләре һәм зикр мәҗлесләре. Ни өчен дигәндә, безнең җирлектә нишләптер мөселманнар җыела торган бер мәҗлескә бик игътибар бирелми. Мәсәлән, әгәр дә әйтсәләр, кайдадыр мөселманнар җыела дисәләр, ниндидер бер сәбәп белән. Әлбәттә, мөселманнар җыелганда җыела ниндидер матур яхшы сәбәп белән. Анда килергә нишләптер кешеләр ашыкмыйлар. Ашыкмыйлар гыйлем алырга, ашыкмыйлар зикрдә катнашырга, ашыкмыйлар ниндидер мөселманнар белән бергә чарада үткәрергә. Кеше кызганычка каршы бик теге теләгәнчә күп җыелмый. Әмма әгәр дә берәр җирдә рок-концерт бирәбез дисәләр, күпме кеше җыела. Менә кая үтә ул? Мәскәүдә үтәме ул теге? Басуда үтә рок-концерт, рок-фестиваль. Анда күпме халык җыела. Анда халык шуның кадәр күп җыела ки, яңгыр жауса да, шунда машиналар белән батып пычракка, бутыйлар киеп, яңгыр астында пычрак изеп, шушы рок-концертка кеше җыела. Киләләр. Элек бар иде, хәзер бардырмы ул теге бардларның җыела торган урыны. Собрание бардов. Бардларны беләсезме кем икән, шулай бит инде. Учак янында гитара менә утыручылар бар бит инде, җырлап, шулай бит инде. Элек менә монда аларак кешеләр аны беләләр, алар яшьлегендә бик популяр иде ул. Хәтта шул җыелышларга килүчеләр дә бардыр әле монда, шулай бит. Элек бар иде ул, менә ул малайлар күренми хәзер, алар җыелар иде. Менә шундый урыннарга барбер алар шулай бит ашыгып баралар иде. Ә менә без мөселманнар нишләптер үзебезгә моннан дәрес үрнәк ала алмыйбыз. Чөнки шайтан да үзенең эшен таратыр өчен менә шундый җыеннар җыя, мәҗлесләр җыя. Үзенең эшен таратыр өчен. Шундый ук мәҗлес җыенны җыя фәрештәләр дә. Шундый ук мәҗлес җыенны җыярга тиеш мөселманнар да. Һәм мөселманнар җыелса, ниндидер бер изге шундый яхшы эшкә, мондый урынга мөселманнар ашыгып барырга тиеш. Рок-н-ролщиклар рок-концертка барган кебек. Чират торып кергән кебек. Хәтта анда керә алмаса да, тавышын гына тыңлар өчен дип баралар. Билетлары булмаса да, шунда ишек төбенә берәр сатучы булмас микән дип баралар. Октоберфестны карагыз Германиядә. Шулай бит, пиво эчәр өчен җир йөзенең нинди бөтен төбәкләреннән кеше җыела, шулай бит Германияга. Пиво эчәр өчен. Анда пивоны машина белән ташымыйлар. Анда хәзер сузганнар трубопровод. Пивоны шул трубопровод буенча качайттылар. Анда машина белән өлгермиләр пиво китереп. Грузовойлар белән. Анда шуның белән җибәрәләр пивоны, аңлыйсызмы? Һәм шушы вакыт эчендә берничә миллиард доллар эшләп ала шәһәр Октоберфест вакытында. Бу Октоберфестка анда махсус урын бар, катнашырга, шулай бит инде, палаткаларда утырасың. Минем барганым юк, теге белә дип сөйләмәгез. Анда махсус палаткаларда утыралар. Бу палаткаларда урынны ел сайын бер үк кешеләр ала, алар аны нәселдән нәселгә тапшыралар. Аңлыйсызмы? Нәселдән нәселгә тапшыралар, шушында пиво эчә торган урында утырыр өчен. Менә мөхтәрәм кардәшләр, кешеләр шушындый сәбәпләр белән җыелалар бергә. Ел сайын җыелалар, иренмиләр һәм бу мәҗлесләрнең саны арта. Монда катнашучыларның саны артканнан арта гына бара. Ә мөселманнарда берәр кая дәрес бирәләр дисәң, бармак белән санарлык кешеләр. Чират тормыйлар мәчеттә. Мәчет ишек төбендә тегендә артта чират тормыйлар. Мәчеттә урын булмаса, микрофоннан бәлки урамга ишетәләр, урамда тыңлап торырбыз дип килмиләр. Җылы киемнәр киеп теге iPhone артыннан торган кебек ике каналда, шулай бит инде, дәрескә чират тормыйлар.
палаткалар алып килеп, спальный мешоклар алып килеп, мондай йоклаган кеше юк. Газонда бар монда чакларга даже. Шулай, газонда йоклаган кеше юк. Бу гаҗәп. Бу гаҗәп. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, бер хадис бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дәрес биреп утырганда бер төркем кеше килеп керә аның дәресенә. Ул түгәрәк булып утырган булалар инде, мусламаннар, сахабалар. Бер төркем кеше килеп керә дә беренче рәткә килеп утыра. Икенчесе килеп керә дә арттагы рәткә утыра. Өченче төркем кирип карый да урын булмагач чыгып китә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дәресен тамамлагач, мин сезгә әйтимме шушы 3 төркем турында ди. Менә монда кирип утырган 3 төркем турында әйтимме сезгә ди. Беренчесе ди, Аллаһы Тәгаләдән яклау эзләде ди. Шуңа күрә кирделәр дә утырдылар беренче рәткә һәм Аллаһы Тәгаләдән алар яклау таптылар ди. Аллаһ Тәгалә аларны яклады ди. Аларга ди яклау булачак кыямәт көнендә ди. Икенче төркем ди уялды. Алга кирип утырырга ди. Шуңа күрә артка утырдылар. Алар Алладан уялганга күрә Аллаһы Тәгалә дә алардан уялды ди. Ягъни аларны уяттан Аллаһ Тәгалә газапламаячак. Уялып. Без беләбез шулай бит уялу дигән нәрсәне Усман радиллаһу анһудан. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям санап киткән вакытта хисапка килер ди Абу Бакр, Умар, 50 килерсең ди Гали радиллаһу анһу әйтә. 50 ди хисапны үтәрсез беренчеләрдән булып ди. Гали радиллаһу анһу әйтә, Усман каясың ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Усман ди, шуның кадәре уяла Алладан ди. Аллаһы Тәгалә аны ди уялып аның уятыннан ди. Аңа хисап булмаячак ди. Ул хисапсыз гына үтәчәк ди. Ул чөнки Алладан уяла ди. Шушы уятыннан аңа хисап булмаячак ди. Уялган өчен. Чөнки Аллаһ Тәгалә аның кашында торган кылны уятка калдырасы килми, аның уялып торганын карыйсы килми. Менә бу икенче төркемдә уялдылар ди, алдагы рәткә керергә ди, артта утырдылар һәм Аллаһы Тәгалә дә аларны газапларга уялыр ди. Өченче төркем ди чыгып китте борылып ди. Һәм Аллаһы Тәгалә дә алардан борылды ди. Өченче төркем чыгып китте борылып, Аллаһы Тәгалә дә алардан борылды ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә дә аларга карамаячак ди. Менә кай вакытта сәбәп булмаса да, бер кая ашыкмаса да, кеше дәресне калдырып чыгып китә. Әйтик, мәсәлән, намаз укып бетергәчтен, мәсәлән, имам әйтә, 1-2 минут тоткарланыгыз әле, әзрәк кенә әйтер сүзем бар иде ди. Кайберәүләр басалар торып чыгып китәләр. Бер кая ашыкмыйлар. Бер кая ашыкмыйлар. Аллаһы Тәгалә алардан борылды ди. Аллаһы Тәгалә алардан борылды. Чөнки алар нәрсә алып чыгып китте? Тәкәбберлек. Башка сәбәп юк. Чөнки әгәр дә ул гыйлемгә омтылса, ул белмәгән әйберен белергә теләр иде. Әгәр дә аның белгән әйбере сөйләнсә, ул аны кабатлар иде. Ул аңа берсе дә кирәкми. Бу тәкәбберлек. Борылды да чыгып китте ди. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә дә бу кешеләрдән борылды ди. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, берәр инде гыйлем яки зикр мәҗлесе булса, бу мәҗлестә катнашкан өчен Аллаһ Тәгаләдән кеше яклау таба. Һәм Аллаһ Тәгаләдән уялган өчен Аллаһ Тәгаләләрдән газапларга уяла. Октоберфестта мондай бер юк. Октоберфестка бармаган өчен шулай бит сиңа Аллаһ Тәгалә җәза язмый. Гынах язмый сиңа. Менә син бармыйча калдың дип. Хисапта килеп баскач, син анда нишләп булмадың дип синнән сорамаячаклар. Әмма барыбер кеше андый җиргә бара омтыла шулай бит. Йөри тырыша. Менә шуңа күрә мөселманнар булган җирдә, гыйлем бирелгән җирдә, зикр булынган җирдә буларга тырышырга кирәк. Бу безнең мәҗлес. Мөселманнар мәҗлесе. Шайтаннарның үз мәҗлесе, безнең үзебезнең мәҗлес бар, мөселманнарның. Шайтаннар да мәҗлес җыялар. Шайтаннар да мәҗлес җыялар. Шайтан көн сайын төн уртасында, су уртасында шайтаннарны җыя мәҗлескә. Алар сөйләшәләр, аралашалар, обмен опытын бар. Отчет бирәләр иблискә, кем нәрсә эшләгән.
Мөхтәрәм кардәшләр, мондый мәҗлесләр группировка заманында да бар иде, шулай бит. Кем группировкаларда булган белә инде. Килмичә кара. Шулай бит. Әгәр килмичә калсаң, сине кыйныйлар иде. Иңгә киләләр иде, нишләп килмәдең дип. Дөресме? Мин булмадым, тагын теге уйламагыз. Үзеннән чыгып сөйли бу дип. Бар иде дус малайлар. Алар эләгәдер яларга, шулай бит инде, катнашмаган өчен яки акча бирмәгән өчен, яки башка сәбәп өчен. Аларның мәҗлесләре бар. Аларда бу мәҗлеснең нәрсә икәнен беләләр, шулай бит. Җыелмасаң, менә бу бердәмлек югала. Обмен опытым югала. Менә бу рух югала. Ә мөселманнар, мөхтәрәм кардәшләр, бу рухны югалталар. Алар үзләре төрле мәҗлесләргә җырлыйлар. Тренингларга җырлыйлар, семинарларга җырлыйлар, шулай бит эш буенча бөтен җиргә баралар. Әмма вакытлары була торып та мәчеткә яки зикергә яки гыйлемгә килергә ашыкмыйлар. Вакытлары була торып та. Җәмәгать намазларына йөрүне мин әйтмим дә инде. Ул инде җомгага килә инде кеше, ярар, Аллага шөкер. Мөселманнар, ләкин җәмәгать намазларын зәгыйфрәк. Кеше күп түгел, шулай. Менә шушындый гыйлем, зикр мәҗлесләре ул бит көн сайын булмый. Атнасына бер тапкыр булса да килергә тырышырга кирәк. Килеп утырып кына торсаң да, син аннан сәбәп үзеңә савап аласың. Лукман Хаким рахимахуллах үзенең баласына шундый киңәш бирә торган булган. "И улым" дигән. Аллаһы Тәгаләне искә алучы кешеләрне күрсәң, алар белән бергә бул дигән. Әгәр дә синең гыйлемең булса, бу гыйлем сиңа файда бирер ди. Әгәр дә синең гыйлемең булмаса, аннан гыйлем алырсың ди. Аннан гыйлем алырсың ди. Үзеңнең гыйлемең булса да утыр ди. Ягъни мин булардан акыллырак дип тәкәбберләнмә. Чөнки шушы гыйлемең сиңа файда бирер шунда утырганда. Әле бит гыйлемең була торып та син аннан файда аласың дигән сүз түгел. Бар мөселманнар белә торып зина кыла, аракы эчә. Алар беләләр, белемнәре бар. Әмма аларның белемнәре файда бирми. Бар мөселманнар белә торып зина кыла, белә торып аракы эчә, белә торып хәрам ризыкны ашыйлар. Бар. Алар безнең күз алдында, мин күргәнем бар андый кешеләрне. Аларның белемнәре бар, аларга килеп әйтүдән файда юк, бу бит ярамый дип. Алда мин беләм ди, өйрәтмә мине ди. Әмма аларның белемнәре файда бирми. Ни өчен? Чөнки мәҗлес юк. Җылу юк, мөселманнар. Шуңа күрә дә малайны әйтә, әгәр синең гыйлемең булса, гыйлемең сиңа файда бирер ди, шушындый мәҗлестән ди. Надан булсаң, гыйлемең булмаса, ирәнерсең ди. Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте ди. Шушы мәҗлескә төшә, бәлки син шунда булсаң, синең дә истеңгә шушы Аллаһның рәхмәте төшәр ди. Мөселманнар җыелган җирдә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте төшә. Кая гына җыелса да мөселманнар, фәрештәләр булуны чолгап алалар. Җир йөзендә күпме фәрештә булса, җир йөзендә күпме кеше булса, ничә миллиард кеше булса, шуның кадәр фәрештәләр килеп, менә шушы мәҗлестә утыралар. Син аларны күрмисең әлбәттә. Әмма алар шушы мәҗлестә. Чөнки алар мондый мәҗлесне бер дә калдырмыйлар. Алар гел карап кына йөриләр. Кая Аллаһ Тәгаләне мактап, кайда гыйлем биреп утыралар икән ди. Алар аның кадерен белә. Кеше кадерен белмәсә дә. Менә шушы Аллаһның рәхмәте төшкән урынга ди, бәлки сиңа да аның рәхмәте төшер ди. Әгәр син Аллаһы Тәгаләне искә алмаган кешеләрне күрсәң ди, гынахлы мәҗлесне, андый урыннан ерактыр ди. Андый урыннан ерактыр. Аллаһы Тәгалә искә алынмаса бер мәҗлестә, ул инде гынахлы мәҗлес. Бу мәҗлестә шәрә утыру, хәмер эчү, хәрам ашау мәҗбүри түгел. Әгәр ул мәҗлестә Аллаһны искә алмасалар, ул мәҗлескә утыргач бисмиллаһир-рахманир-рахим, әлхәмдүлиллаһи раббил аламин дип әйтмәсәләр, ахырдан дуга кылып таралмасалар, бу мәҗлеснең мәгънәсе юк. Бу Аллаһны искә алган мәҗлес түгел. Күңел сафа, кайф сафа кырыга җыела кеше. Шундый мәҗлестән ерактыр ди. Әтиге гынахлы мәҗлес турында инде әйткән дә юк. Шундый мәҗлестән ерактыр ди. Әгәр дә синең гыйлемең булса, ул гыйлемең сиңа файда бирмәс ди. Әгәр син надан булсаң, синең гыйлемең, синең
гынахларың артыр гына ди. Һәм Аллаһ Тәгаләнең ачуы сиңа төшәр ди. Чөнки андагы булган кешеләргә Аллаһның ачуы төшә. Алар җыелдылар Аллаһ ризалыгы өчен түгел. Ниндидер начар сәбәп белән җыелдылар алар. Аның кебек мәҗлесләр, мөхтәрәм кардәшләр, беләсезме, ул бенефислар, банкетлар, ул әллә нинди шулай бит җыелулар, нитүләр, корпоративлар. Аларның бит берсе дә Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен дип җыелмый. Анда утырган сайын синең карала барасың. Син аны үзең сизмәскә дә мөмкин. Әмма ул мәҗлеснең начарлыгы сиңа төшкәннән төшә бара. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, фәрештәләр җир йөзендә йөриләр, менә шушы әйткәнебезчә, һәм эзләп йөриләр, кая Аллаһны зикр алалар икән дип. Кая Аллаһ Тәгаләне зурлыйлар икән дип. Аллаһ Тәгаләне искә ала торган берәр урын тапсалар, шунда җыелалар, шунда утыралар ди. Һәм мондый урынны тапкач, алар бер-берсенә әйтәләр: "Әйдәгез, ашыгыгыз, бу без эзләгән әйбер" ди. Ягъни, менә шушыны эзләдек без ди. Әйдә тизрәк ди, бер-берсенә хәбәр тараталар. Монда килегез ди. Чакыралар. Һәм алар анда җыелгалар, һәм әлбәттә шушы мәҗлес беткәч таралалар. Аллаһ Тәгалә каршына баралар. Аллаһ Тәгалә алардан белсә дә сорый: "Сез минем кылларымны нинди хәлдә калдырдыгыз" ди. Алар нишләп утыралар иде анда ди. Фәрештәләр әйтә: "Без аларны ди калдырдык шундый хәлдә ди, алар сине мактап, сине зурлап утыралар иде" ди. Аллаһ Тәгалә сорый, алар нәрсә сорыйлар соң ди? Аларга нәрсә кирәк ди? Фәрештәләр әйтә: "Җәннәт" ди. Аларга җәннәт кирәк ди. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Алар җәннәтне күрделәрме соң" ди. Фәрештәләр әйтә: "Юк" ди, күрмәгән килеш сорыйлар ди. Әгәр дә җәннәтне күргән булсалар, нишләрләр иде? Тагын да күбрәк, тагын да катырак сорарлар иде, теләрләр иде ди. Ягъни, дини мәҗлес, Аллаһны искә ала торган мәҗлестә без җәннәтне күрмәгән килеш шуның турында хыялланып утырабыз. Хыял яхшы мәгънәсендә. Шуны искә алып, шунда кирергә теләп утырабыз. Бу безнең иманыбызны күрсәтә. Күрмәгән әйберне бар дип ышанып, хакыйкать дип без аны шуңа талпынып утырабыз. Әгәр күрсәк, тагын да катырак теләр идек ди. Һәм Аллаһ Тәгалә сорый, алар нәрсәдән саклауны сорыйлар соң ди. Нәрсәдән куркалар ди? Фәрештәләр әйтә: "Алар Тамухтан куркалар" ди. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Алар аны күрделәрме соң Тамухны" ди? Юк ди. Һәм Аллаһ Тәгалә үзе әйтә: "Әгәр күрсәләр Тамухны" ди, алар Тамухтан бик ирак торырга тырышырлар иде, тагын да күбрәк качырлар иде аннан" ди. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Сез минем фәрештәләрем ди, һәм мин сезнең алда" ди. Сүз бирәм ди. Ягъни сезнең алда мин әйтәм сүземне ди. Анда утырган һәрбер кешенең гынахын кичерәчәкмен ди. Ягъни шаһид булыгыз ди. Фәрештәләргә әйтә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Будьте свидетелями, шаһид булыгыз" ди. Анда утырган һәр кешенең мин гынахын кичерәм ди. Шушы күрмәгән әйбер турында сөйләшеп утырган өчен, күрмәгән әйберне теләгән өчен, күрмәгән әйберне ирак әйтүне сораган өчен. Аллаһ Тәгалә шулай бит инде аларга гынахларын кичерәм, җәннәт бирәм ди. Сез әйтерсез, күрмәгән әйберне турында менә шайтаннарда җыелу бармы? Аларда да бар. Шулай бит. Бар шунда җыелулар, ниндидер фильмның фанатлары, Звездные войны. Аларның киемнәрен киеп җыелалар. Бу хәл кеше үләп чыгарган әйбер бу. Шулай бит. Кеше үләп чыгарган кино бу, кеше үләп чыгарган вакыйгалар, алар шундагы геройлар кебек киенеп, бергә җыелып, фәлсәфә тараталар әле тагын. Һәрбер геройның характерын сөйләшеп андан итеп, бу шулай бит инде. Сүз белән әйтмим инде. Әйтерләр тагын, оскорбляет какой-то там бер халыкны дип инде, шулай бер төркемне дип инде. Моны башкача сүз юк. Әлбәттә, мөселманнарга да кемдер шулай дип карый. Шулай дип карыйлар, мөселманнарга да җыелалар да ди, дини кешеләргә, мөселманга түгел, дини кешеләргә. Ниндидер әйберләр турында хыялланалар ди. Әмма аларга көлке түгел үзләреннән, шулай көлмиләр алар. Дини кешедән көләләр.
Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, бу мәҗлесләрдәге утырган өчен генә дә Аллаһ Тәгалә инде гөнаһларын кичерә ди. Һәм бу мәҗлестә ди фәрештәләр әйтә, бер кеше бар иде, ул ялгыш килеп эләккән ди. Аны ишетәсең дигәч, Аллаһ Тәгалә әйтә, ул мәҗлескә начар кеше ялгыш эләкми ди. Ул мәҗлескә ди. Димәк, анда эләккән икән, аның да гөнаһы кичереләчәк ди. Очраклы рәвештә эләккән кеше юк андый мәҗлескә ди. Эләккән икән, димәк, аның да гөнаһы кичереләчәк ди. Начар кешегә анда эләгү булмаячак. Ул анда утыра алмаячак. Әгәр дә ул анда килеп эләксә ялгыш кына, ул утыра алмый, ул чыгып китә ул анда. Әмма эләккән икән, утырган икән, димәк, бу кешенең дә гөнаһлары кичереләчәк. Менә шушындый мәҗлесләр ул, мөхтәрәм кардәшләр, гыйлем һәм зикр мәҗлесләре. Әлбәттә, шушы гына хәдисләр безгә җитә, ашыга шулай бит инде катнашырга мондый урыннарда. Дорогие друзья, немножко и на русском, иншаллах. А'уду биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим с вами о собраниях, о маджлисах. Какие собрания, какие маджлисы? Собрания, маджлисы, где собираются знающие люди, ученые, либо для зикра, либо получать знания, то есть собираются мусульмане. Очень часто задают вопрос: иман падает, что делать? Я всегда спрашиваю, от чего иман падает? Все знают, от чего падает иман. Вот когда я иду на работу, общаюсь с немусульманами, у меня падает иман. Так действуйте от обратного. Если от общения с немусульманами падает иман, так увеличивайте иман с общением с мусульманами. Правильно? Надо действовать от обратного. Если что-то обжигает, значит, держись подальше от этого обжигающего. Это элементарно. Здесь много ума не надо, по сути дела, чтобы самому до этого допереть, так скажем, да, современным языком. Но, к сожалению, мусульмане очень редко собираются и очень мало собираются. Мы мало видим, чтобы где-то, когда дают знания, толпами приходили люди. Толпами ходили мусульмане. Есть некоторые хазраты, которые устраивают семинары, и к ним толпами ходят и платят деньги. Там по $1000, по $2000. Есть такие хазраты. Я уж не буду сказать, вы знаете, какие это хазраты, да? Почему к ним ходят? Знаете? Не потому, что они рассказывают о рае, об аде, не потому, что они рассказывают об Аллахе, а потому, что они учат, как стать успешными в этой жизни. Понимаете? Они учат, как стать успешными в этой жизни, и поэтому толпами к ним ходят люди и платят по $1000, чтобы посетить их семинар или лично с ним провести аудиенцию. А хазрат, который учит быть успешным в ахирате, у него 2, 3, 5 человек у него на уроке. Кому это надо? Мы и так в раю. То, что я ля иляха илляллах говорю, вот 5 намазов читаю, пусть не вовремя, но читаю. Да? Водку не пью, по праздникам. Это уже хорошо. Это уже хорошо. Зачем мне еще куда-то на урок ходить? Я уже мусульманин. Пророк ﷺ сказал, кто сказал ля иляха илляллах, тот войдет в рай. Я говорю ля иляха илляллах 5 раз в день, минимум. Я уже 5 раз в раю уже. Зачем мне эти уроки нужны? Поэтому хазрат, который учит быть успешным в ахирате, к нему очень мало людей ходит. Когда он рассказывает про ахират, про рай, про ад. Никому это не интересно. Даже в маджлисах не задают вопрос про рай, про ад. Когда собираешься в маджлисах, ни один, вот поверьте, за 14 лет, я 14 лет служу хазрятом, ни один человек не задал мне вопрос: хазрят, как войти в рай? Или как уберечься от ада? Ни один человек не задал этот вопрос. Ни один. Никому это не интересно. Никому это не надо. А как успешным быть в этой жизни? Как сделать так, чтобы тебя муж полюбил, жена полюбила, или наоборот разлюбила, да? Достала уже, никак развести не могу. Или же как детей воспитать, или как еще что-то, да? Таких вопросов очень много. Это о жизни, о мирском, так скажем.
Причем всем надо очень легко и просто. Очень легко и просто. Когда люди приходят, даже чтобы шкрырга, например, на них почитали, да, от болезней, от каких-то. Они ничего не хотят делать, эти люди. Они хотят просто, чтобы ты снял с них. Все. Разум. Как Кашпировский провел, да? Встань, иди, да, все. Поэтому никому это не интересно, даже мусульманам. Я удивляюсь, почему. Потому что же там же вечная жизнь, здесь временная жизнь. Потому что мусульмане хотят здесь рая. Не там, а здесь хотят рая. Хотят здесь удовольствие, хотят здесь по максимуму все получить. Вот поэтому, дорогие друзья, об таких маджлисах, где поминают Аллаха, зикр делают или дают знания, мы сегодня как раз поговорим. Обратите внимание, что мусульмане должны всегда держаться вместе. Это очень важно. Это важнее, чем зарабатывать деньги. Почему? Потому что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, чтобы спастись не от смерти, а чтобы спасти религию, покинул свой город родной и переехал в другой город, где условия жизни гораздо хуже были. Где люди оставили дома свои, родственников, все оставили, переехали в другой город. И когда они все вместе оказались, мусульмане, угрозы уже не было. Жизни их, ни религии, ислам начал процветать. Люди начали ислам принимать с разных мест. Они стали сильными. Даже климат в Медине поменялся. Пророк ﷺ сделал дуа, и климат в Медине поменялся. Он был очень плохой, климат там. Мусульмане должны всегда постоянно держаться вместе. Если ты живешь, и это, надо стараться жить с мусульманами. Работаешь, надо стараться работать с мусульманами. Если ты из-за денег, из-за мирского пошел работать куда-то к немусульманам, говоря, что у них денег больше, ты пропал. Ты выбрал другой маджлис. Ты выбрал другой маджлис. Все. Это все равно, что ты вот с мечети, с урока встал и ушел к рок-н-ролльщикам, чтобы там тусоваться. Это одно и то же. Понимаете? Факих, ради Аллаху анху, рассказывал. Было, говорит, сказано, тому, кто будет сидеть со следующими людьми, Всевышний Аллах увеличит то, за что они сидят. Тому, кто будет сидеть с богачами, Аллах Тааля увеличит любовь и соблазн этого мира. Если постоянно будешь находиться с богачами, ты полюбишь этот мир. Ты захочешь богатства. Вот тот человек, который мечтает о каких-то там ламборджини, там туда-сюда, это бедолага. Значит, он общается с богатыми, смотрит на богатых. И Аллах увеличил в его сердце соблазн к этому миру. Это так бывает часто. И эти люди, они несчастные, они же все равно этого достичь не могут, потому что ризак от Аллаха, а хотят. То есть они начинают уже быть комплексованными. Они сразу комплексовать начинают. У меня нет, у них есть. Сейчас же все так стараются. Тусоваться в таких дорогих клубах, где ходят даже фитнес. Люди ходят в фитнес, куда ходит элита. Они себе не могут это позволить. Не могут позволить, но они на последние деньги покупают абонемент, чтобы ходить к таким людям. А вдруг там знакомство, там туда-сюда, там что-то, да? Поэтому, если ты общаешься с богачами, Аллах Та'аля увеличит соблазн этого мира у тебя в сердце. Кто будет сидеть с бедняками, Аллах Та'аля увеличит благодарность и довольство тем, чем наделил его Аллах. Если ты будешь сидеть с бедняками. С бедняками сидеть сейчас никто не хочет. Хотя это очень хороший маджлис. Ты уходишь с этого маджлиса благодарным. Или с больными, например, когда сидишь, с инвалидами и так далее. Сирот, когда посещаешь, ты говоришь, альхамдулилля, как я счастлив, ты говоришь после этого. Тому, кто будет сидеть с начальником, Аллах Тааля увеличит высокомерие и черноту сердца. Если ты хочешь быть с начальниками, с властимущими людьми, постоянно ходишь,
ты сам становишься высокомерным, хотя не имеешь никакого положения. Ты никто, ты просто ходишь рядом с ними. Но у тебя тоже будет высокомерие. Тому, кто будет сидеть с женщинами, Аллах Тааля увеличит невежество и страсть. Если ты будешь сидеть с женщинами, общаться с женщинами, ну как мы общаемся с женщинами, мужчины? С дахватом, конечно же, правильно? Мы же там по-другому уже не сидим. Мы сидим женщины, одни, наедине, там, сестра, там, вот ты будешь намаз читать, будешь в раю, там, да. Ну, дахват же. А ради дахвата же можно посидеть, да? Или нельзя? Нет, конечно. Потому что если ты с ними будешь сидеть, Аллах Тааля увеличит в твоем сердце страсть и невежество. Если ты будешь общаться с женщинами. Брось эти все слова свои, дахват, махват. Давай не будем юлить, обманывать. Если хочешь дахвата, найди сестру, чтобы она сделала дахват. Если хочешь дахват. Такие дахваты, они знаем, к чему приводят, да? Такие дахваты. И та женщина, когда сидит и смотрит, слушает тебя, я вам честно скажу, ей не Аллах интересен, ей интересен ты. Как только ты становишься неинтересен, ты, например, скажи ради шутки, у меня 3 жены уже, сестра, 4-ю я не хочу уже, или я бедный, скажи, сразу же интерес ее к Аллаху исчезнет. Сразу же. Ты увидишь, как она хочет про Аллаха говорить. Тому, кто будет сидеть с грешниками, Аллах Тааля увеличит откладывание таубы. Кто будет общаться с грешниками, он будет постоянно откладывать таубы, он захочет такую же жизнь. Он скажет, ладно, я потом тауба сделаю, потом тауба. Хотя знает, что они грешники, что он, может быть, даже не совершает, но зато свои грехи он уже тауба делать не будет, каяться не будет. Он думает, что вот впереди у него вечность. Тому, кто будет сидеть с детьми, Аллах Тааля увеличит игры и шутки. То есть с детьми тоже в меру надо сидеть. Детей можно, конечно, любить, слов нет. Но маджлис детей – это свой отдельный маджлис. Они должны играть вместе. Понимаете? Поэтому иногда, когда даже религиозный маджлис проводят, притаскивают детей. 3-летних, 5-летних детей. Они же ходят, мешают. Отцу мешают. Там сидящим мешают. А если это маджлис какой-нибудь еще за столом, например. Если там один ребенок будет, смело прекращай вагаз, смело просто. Читай быстренько Коран и все, давайте кушать уже. Толку нет от всего остального. Из-за этого одного ребенка, знаете, сколько внимания? Если ему делают замечания, то делают все. Весь маджлис, вот так вот, весь маджлис. Если хотят ему конфеты дать, все дают конфеты. Если хотят поцеловать, все целуют. Понимаете? Это отдельно уже. Поэтому, если кто с детьми постоянно так находится, у него к шуткам и играм будет склонность. Кто будет сидеть с праведниками, Аллах Тааля увеличит стремление к поклонению и воздержанию от харама. Если хочешь быть праведником сам, хорошим человеком, соответственно, будь с такими людьми побольше, с праведниками. Да, они твои проблемы не решат. От ГАИ тебя не спасут, может быть, да? От прокурора не спасут. Твою торговлю не уладит. Зато ты грешить не будешь. И уже все твои эти дела, они сами уладятся. Поэтому маджлис праведников – это самый хороший маджлис. Знающих людей и праведников. Праведник, каким бы он ни был, знающий человек, каким бы он ни был, даже если шутит, он все равно не приступит к границе. И если какой-то про харам там скажут, он все равно скажет «нельзя». Он скажет «вот здесь аят говорит так, здесь хадис говорит так». Все равно ты получишь знание. А тому, кто будет сидеть с учеными, Аллах Тааля увеличит знание и богобоязненность. Когда будешь сидеть с учеными, автоматически ты все равно что-то будешь получать, какие-то знания. Вот есть у нас люди Средней Азии, узбеки, таджики. Когда с ними говоришь, у них знаний нет, они в мадресе не учились. Но они говорят мудрые вещи. Откуда? Потому что они это услышали от старцев.
там слышали, здесь слышали, и они сейчас это говорят. Таким образом, они получают знания. У татар такого нет. Они не обладают такими вещами. Они не могут блистать. Почему? Потому что у нас таких-то ученых, старцев не осталось. У нас старцы, в тельняшке, в трусах курят около дома там, сидят. Наши старцы. Старцы – это старше 40 лет люди. Это вот наши старцы. Да? Это там они так делают. О других вещах я уже молчу. Поэтому, когда ты общаешься с учеными, когда ты общаешься со старцами, с праведными, то, соответственно, Аллах Та'аля тебе увеличивает знания. Просто сиди и слушай. И Аллах Та'аля даст тебе знания. Все, что ты запомнишь, Аллах Та'аля уже тебе же в пользу это все запишет. От Ка'ба ибн Ахбара передается такой хадис. Он говорит: Аллах Та'аля, говорит, написал 2 слова и положил под своим троном, под гаршем. И он, говорит, скрыл. Эти слова, говорит, были записаны еще до сотворения людей. Он скрыл эти слова от всех. А Ка'б ибн Ахбар, рады Аллаху анху, я, говорит, знаю эти слова. Откуда? Не спрашивайте. Никто не знает, он знает. Откуда? Не спрашивайте. Это, то есть, люди, сахабы, это уже совсем другого уровня люди. И скрыл, говорит. Но я, говорит, знаю. И у него спросили: о, Абу Исхак, скажи, что это за слова? Он говорит: первое слово, говорит, было следующее: тому, кто сидит с грешниками, и после этого вершит деяния праведников, я запишу его деяния как греховные деяния. Если он любит маджлис грешников, неважно уже, что он делает. Все, он грешник. Если он любит общаться с грешниками, ходит с грешниками, все, он уже, говорит, грешник. Его ничто не оправдает уже, говорит. В судный день я воскрешу его, говорит, с грешниками, Аллах Та'аля написал. Второе слово тому, кто сидит со святыми, праведниками, учеными, и после этого совершает деяния грешников, я сделаю его грехи наградами, если он любит праведников, в судный день я воскрешу его с праведниками. Если ты любишь праведников, если ты любишь маджлис праведников, даже если ты сделаешь грех, это будет наградой. Почему? Скажешь, несправедливо. Скорее всего, этот человек совершил грех только по ошибке и не любя это. Невозможно любить одно и другое, противоположные вещи. Невозможно. Если ты любишь хороших людей, значит, ты должен не любить плохих. Если ты любишь плохих людей, ты не будешь любить хороших. 2 вот этих любви в сердце не соединяются. Если ты любишь маджлис грешников, любишь с ними сидеть, побалдеть, да, поразвлекаться, все, значит, ты такой и есть. Если ты любишь маджлис праведников, хороших людей, ученых, тогда ты один из них. Это невозможно разделить. Поэтому, дорогие друзья, надо стремиться к мусульманам поближе, к хорошим мусульманам, знающим мусульманам, к праведникам. И тогда с иманом проблем не будет. Мы не будем страдать от слабости имана, во-первых. Во-вторых, со знанием проблем не будет. Мы же постоянно говорим, откуда брать знания, нет времени, туда-сюда. Ну посети ты урок какой-нибудь. Час посиди в неделю, хотя бы. Все равно у тебя знание увеличится. Все равно, в любом случае. Это ты не придешь там и без ничего не уйдешь в любом случае. Просто даже поговорить с мусульманином, с праведным, хорошим мусульманином, это уже отдых для сердца. Это уже отдых для сердца. В этом мире и так много стресса, печали, депрессии. Все то, что гложет нас. У людей сейчас проблем не так много, как было бы 100 лет назад, например. Мы сейчас свои бытовые какие-то проблемы решаем очень быстро. Даже счета мы оплачиваем уже, не выходя из дома. Даже за деньгами мы уже не ходим, они деньги сами к нам на счет падают, правильно? Уже не надо стоять в очереди там и так далее. Мы же свои горячие, не говоря уже о горячей воде, да, про тахарат, туалет в доме там и так далее. То есть эти бытовые проблемы, у нас нет уже таких бытовых проблем. Мы не страдаем от холода, да, мы не страдаем от жары. Сейчас все это у нас удобно. Альхамдулилля.
У нас проблем гораздо меньше, но почему-то мы не стали счастливее. Ни на чуточку. Потому что мы в греховных крутимся кругах. У нас отдыха нет от дунья, от мирского. От грехов нет у нас отдыха. Поэтому это все поощряется, такие мероприятия. Делаются такие маджлисы, концерты всякие, там какие-то выступления каких-то комиков, юмористов и так далее, и так далее. Люди толпами ходят в эти вещи. Они от дунья отдыха не получают. Это их углубляет, наоборот, еще хуже делать их депрессию. С праведниками ты отдыхаешь, твоя душа отдыхает. Когда ты поговорил, разговариваешь с праведниками, уже ты отдыхаешь. Если даже тебе какой-нибудь праведник скажет, например, ты пришел, жалуешься, это там проблема, тут сям проблема. Праведник тебе скажет, да все равно скоро умирать. Уже становится легче, да? Это альхамдулилля. Уже легче становится. Да, иншаллах, все закончится. Помру, все, пойду застрелюсь. Уже легче становится, да? Когда тебе просто сказали одно слово какое-то, уже легче. Или просто он посидел и послушал тебя, по плечу похлопал, уже легче. Он не будет тебя завидовать, потому что он праведник, он хороший. Он не будет радоваться за твое горе. В любом случае. Поэтому, дорогие друзья, вот такого рода собрания нам очень нужны. Очень нужны. И когда-то в молодости, еще давно, среди молодых людей мы сидели, разговаривали, как распространять ислам. Я сказал, надо молодым людям ходить толпами и почаще собираться. Говорит, почему? Потому что группировщики так делают. Они ходят вместе и часто собираются. И к ним примыкают люди. Потому что человек, он всегда примыкает к стаду. Он тоже статный человек. Всегда примыкает к стаду, где люди ходят вместе. Вот и все. И пророк, саллаллаху поэтому всегда ходил с сахабами. Люди смотрели, видели, примыкали. Он говорит, о, все, сразу чувствовали. Собирались, люди к ним приходили, собирались. Пророк, саллаллаху часто собирал у себя, сам постоянно находился в собраниях. И постоянно увеличивалось количество мусульман. Вот этого нам, дорогие друзья, не хватает сейчас в нашем современном мире. Иншаллах, я думаю, это все поправимо, и очень быстро это поправимо. Даже сами почувствуем баракат, если будем собираться вот мусульмане. Сами почувствуем баракат. Да, грубо говоря, даже вот собрались, даже куда-то пошли, какое-то дело начали с бисмилля, закончили с тауба, истигфар, уже это прекрасно. И уже Аллах Тааля прощает грехи и увеличивает знания и дает нам награду в ахирате. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.